Обнаружили сами чисто случайно, общупывали ребенку животик. Швалевларның кызларында 2 яшь ярым вакытта яман шиш табалар. Балалар онкогематология үзәгендә операция ясыйлар, химия терапия уздыралар. Алар 8 ай хастаханәдә ята. Врачи ставят хорошие прогнозы. Табибларның фаразы өметле. Бер бөйір белән шишне тулысынча алдылар. Хәзер икенче бөйерне тикшертеп, шиш булган урынны күзәтеп торалар, дарулар бирәләр. Тикшерелеп кайтып китәбез, безгә нәтиҗәсен җибәрәләр. Балалар онкогематология үзәге 3 ел элек ачылды. Татарстан һәм Идел буе федераль округында бердән-бер. Монда гематология һәм иммунология, химиотерапия, трансплантация, тернәкләндерү буенча һәм психологик ярдәм күрсәтелә. Узган ел 3,5 мең бала яткан. Онкологик үзәккә төрле төбәкләрдән киләләр. Күбесе инде Приволжский федеральный округтан. Хәзер онкологик авырулар бик яхшы именно им баштан ук без аларны белә алабыз. Аның өчен кирәкле диагностик оборудованиелар бар. ДРКБда сөяк җилегенең төп күзәнәкләрен трансплантацияләү үзәге эшли. Узган ел онкология авырулы балаларга шундый 10 операция ясалган. Наши цели – внедрить аллогенную трансплантацию костного мозга. Безнең максат сөяк күзәнәкләрен күчереп утырту буенча елына 25 операция үткәрү, бөер трансплантациясын дәвам итеп, бавыр күчереп утырта башлау. Мондай операцияны бүген 13 бала көтә. Ел ахырына кадәр аларны башкарачакбыз. Татарстанда бүген 850 мең бала яши. Быел аларның сәламәтлеген саклау буенча координация үзәге эшли башларга тиеш. Яңа уку елыннан укучының сәламәтлеге дигән проектка старт бирәләр. Он будет направлен на популяризацию. Бу проект аша без балалар арасында сәламәтлек саклауның мөһимлеген популярлаштырырга җыенабыз. Әти-әниләрнең гозере буенча уку-укытуга да үзгәреш кертелә. Биремнәрнең күплеге балаларның аз хәрәкәтләнүе исәпкә алынырга тиеш. Организация учебного процесса в соответствии с санитарными требованиями, нормами и правилами. Республикада сәламәтлек саклау илкүләм проекты 5 ел тормышка ашырыла. Сабыйлар үлеме күрсәткечен узган ел 6%-ка кимитә алганнар. Бу төп максатларның берсе. Гөлнәс Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.